Исәнмесез, бу җомга кичендә сезнең белән мин, Роза Хабибуллина булам. Иң элек бүгенге яңалыкларның төп темалары хакында. Авангард компаниясына караган йортларда бурычлар артканнан арта. Йорт-чалы җылылык шелтәрләре компаниясе шәһәрдәшләр белән турыдан-туры эшләүгә күчәргә мәҗбүр. Балалар бакчасы янында азык-төлек кибете ачыла. 20 комплекста урнашкан сәүдә үзәге шәһәрдәшләргә нинди проблемалар тудыра, Гүзәл Шихапова ачыклады. Җәйлеләр сукмагы юл билгесе дә юк. Шуңа күрә кешеләр мульт машинасына керергә. Алла сакласын. Проблемадан чыгу юлы бармы? Хәбәрчебез белеште. Һәр көнне кич без шунда килеп заниматься итәбез. Спорт мәйданчыклары кышында эшли, тагын яңалары көтеләме? Хәбәрчебез белеште. Минем үземә эффект укымадан эшләнгән картиналар ошады. Яшел үзәнлеләр күргәзмәсендә Илсия Валиуллина да булып кайтты. Йорт-чалы җылылык шелтәрләре компаниясе шәһәрдәшләр белән турыдан-турыга эшләүгә күчә. Дөрес, әлеге яңалык бары тик Авангард идарә итү компаниясе карамагындагы йортларга гына кагыла. Компания җитәкчелеге әйтүенчә, башка чара юк. Исегезгә төшерәм, Авангард бәхәсле ключевой компаниясе урынына барлыкка килде. Аның җитәкчесе Анна Сацук ресурслар өчен озак вакыт түләмәү сәбәпле җинаять җаваплылыгына тартылды. Ул федераль эзләүдә. Тик хәл үзгәрмәде, бурычлар арту дәвам итә. Хәзер энергия белән тәэмин итүче оешмалар проблеманы чишүнең үз юлын тәкъдим итә. Шәһәрдәшләр белән очрашуда фикерләрне хәбәрчебез Лейсан Ханова тыңлады. В марте уже Авангард не имеет права выставлять, а тем более собирать ваши деньги. Электр энергиясы өчен түләүләрне февральдән Энергоспорт оешмасы үзе җыя башлаячак. Моны җыелышта хәбәр иттеләр. Анда Авангард карамагындагы 3 йорттан вәкилләр чакырылган иде. Алар барысы да 47 комплекста урнашкан. Әмма йорт-чалы җылылык шелтәрләре йортларда яшәүчеләр белән турдан-тур эшләүгә күчте инде. Чөнки Авангардның җылылык һәм кайнар су өчен бурычы 20 миллион сумга якынлаша. Выход на прямые договора. Без бу чарага барырга мәҗбүрбез. Декабрь өчен исәпләүләр шулай башкарылды. Күпләр хатлар белән танышкандыр. Кем аларны әле алмаган, почта аша килер. Анда 3 кагаз күрәчәксез. Беренчесе безнең аңлатмабыз, икенчесе белешмә, өченчесе декабрь өчен түләү кагазе. Тик хәзер җылылык һәм кайнар су өчен Авангард карамагындагы йортларга зуррак бәя түләргә туры киләчәк. Чөнки исәпләүләр норматив нигезендә башкарыла. Арык Зайнуллин билгеләп үткәнчә, Авангард кешеләр турында мәгълүматлар бирми. Тик җылылык шелтәрләре компаниясе шәһәрдәшләргә сумманы кире исәпләргә вәгъдә итә. Моның өчен аларга күрсәткечләрне тапшыру кирәк. Җылылык өчен генә түгел, электр энергиясе өчен дә бурычлар зур. На сегодняшний день задолженность. Бүгенге Авангардның әҗәте 2 миллион сумнан артып китә. Соңгы вакытта акчаны бардык суд карары булган очракта гына күчерәләр. Авангардның бүгенге көндә йортларга хезмәт күрсәтү өчен лицензиясе дә юк. Башкарма комитет тарафыннан үткәрелгән конкурс нигезендә аның урынын автозавод һәм үзәк муниципаль идарә итү компанияләре алырга тиеш. Сегодня управляющая компания здесь. Идарә итү компанияләре монда, алар үзләре белән килешүләр алып килде, юрист та монда. Бүген үк яңа компанияга күчү турында килешүләр төзи аласыз. Алар исә иртәгә үк ресурслар белән тәэмин итүче оешмалар белән сөйләшә. Закон буенча эшли башлыйсыз. Тик Авангард компаниясе моның белән килешми. Немножко помолчите, пожалуйста, и не перебивайте. Я вас не перебивал. Вы спокойно вот это вранье спокойно озвучивали. Алар җыелышны да законсыз оештырылган дигән фикердә. Шәһәр советы депутаты Авангард карамагындагы йортта яшәүче Владимир Васев лицензия турында да искәртте. Лицензия не выдана на незаконных основаниях. Лицензияны Авангардка бирмәү законсыз, суд әле дә төгәлләнмәде. Ахырга нәтиҗә юк. Шулай булгач, сез оешманың лицензиясе юк дип әйтә алмыйсыз. Башта ключевой, аннары Авангард чиратта кем безгә нишләргә? Йортта яшәүчеләрнең сораулары шундый. Сколько денег поступило на счет, куда они отправили, что, куда, зачем, но мы этих отчетов не видели, во-первых. Сейчас вот с Авангардом тоже такие проблемы. Нас интересует, чтобы нас хорошо обслуживали, чтобы деньги доходили до поставляющих ресурсов, поставляющих организаций всех этих. Как нам сейчас будет? Вы между собой не можете разобраться, да? Вы видите там, в администрации города не можете разобраться, и здесь не можете разобраться. Как мы решим, если вы не можете решить? Авангард барлыгы 12 йортка хезмәт күрсәтә. Мондай җыелышлар якын арада калган 9 йортта яшәүчеләр өчен дә оештырылачак. Лейсан Ханова, Арык Закиров, яңалыклар.
27-нче комплекста яңа азык-төлек кибете ачыла. Шәһәрдәшләр арасында бу хәбәрне сагайып кабул итүчеләр шактый. Кибет яңа төзелгән сәүдә үзәгендә булачак, кибет тәрәзәсеннән каршы якта урнашкан бакчада балаларның уйнаганын күзәтеп була. Әмма биргә сабыйларын йөртүче ата-аналар һәм тәрбиячеләргә мондый күршеләр бөтенләй ошамый. Ни өчен? Сәбәпләрен хәбәрчебез ачыклады. 20, 21, 22, 23 лет. Балалар бакчасы һәм сәүдә үзәге арасындагы ераклык 23 метр тирәсе. 171 федераль закон нигезендә алкогольны балалар булган учреждениеләрдә генә түгел, шул биналар янында урнашкан мәйданда да сату тыела. Белем бирү учреждениесе һәм кибет арасындагы ераклыкны төбәкләр үзләре билгели. Россия буенча бу 50-100 метрны тәшкил итә. Чаллы башкарма комитетының 2013 елның 21 маенда чыккан 31-36 карары буенча бу ара 25 метр булырга тиеш. Когда рядом с учреждением находятся такие заведения, то Бакча янында мондый биналар булганда балаларны тәрбияләү кыенрак. Без балаларда сәламәт яшәү рәвеше тәрбияли алмыйбыз. Без моңа каршы бакча янында урнашкан бинадан балаларны ераграк тотырга тырышабыз. Бакча мөдире әйтүенчә, ата-аналар бирдә сәүдә үзәге төзеләчәге хакында белгәч, моңа каршы килгән. Моның белән комплекста яшәүчеләр дә килешә. Звонили в мэрию. Мэриягә да шалтыраттык. Анда спиртлы эчемлекләр һәм тәмәке сатмыйбыз дип белдергәннәр. Без каршы, кайберәүләргә өй янында кибет ачылу ошый да башлады. Спиртлы эчемлекләр шулай да сатылачак. 19 гыйнварда кибет ачыла. Әлегә хезмәткәрләр азык-төлек һәм башка продукция урнаштыру белән мәшгуль. Бары тик сыра белән генә сәүдә итәчәкбез дип белдерде кибет сакчысы. Безнең иҗат төркемен кибеткә кертмәде. Дәүләт алкоголь инспекциясе белгечләре гадәттә эре сәүдә челтәрләре законны бозмый дигән фикердә, әмма кибет ачылгач тикшерү белән килергә вәгъдә итте. Кибеткә төп керү ишеге бинаның икенче ягыннан ачылырга мөмкин. Бу очракта биналар арасы зурая. Әлеге кибет шәһәрдәшләр йөри торган тротуарда парковка булдырган, якын тирәдә мәктәп һәм балалар бакчасы. Бу да шәһәрдәшләрдә ризасызлык уята. Когда раньше здесь был тротуар, было гораздо безопаснее здесь ходить. Элек монда тротуар булганда курыкмыйча йөри идек. Берсендә дус кызым белән мәктәпкә барганда ул таеп егылды. Аны чак кына машина таптап китмәде. Шәһәрдәшләр тротуар урынына кибет янындагы юлдан урап уза ала, әмма бу очракта сыра шешәләре куелган витрина бик яхшы күренеп торачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Төркиядә теракт оештыруда чаллы кешеләре дә катнашкан. Аларны кичә тоткарладылар. Исегезгә төшерәм, 12 январда Стамбулда булган шартлаулар 10 кеше һәлак булды. Дистәдән артык кеше яраланды. Россиянең чит илләр эшләре министрлыгы хәбәр итүенчә, элекке шәһәрдәшләр Сирия террорчысына логистика ярдәме күрсәтүдә шикләнелә. 1984 елгы Айдар Сөләйманов 2013 елдан бирле федераль эзләүдә. Ул Россиядә тыелган ИГИЛ оешмасы белән элемтә булдыруда гаепләнә. Тоткарланучыларның икенчесе 37 яшьлек Руслан Хайбулов. Ул моннан 16 ел элек Мисырдагы югары уку йортына укырга киткән булган. 49-нчы мәхәлләдә кеше күп йөри торган урында юл билгеләре дә, зебралар да юк. Бу хакта безнең редакцияга шәһәрдәшебез шалтыратып әйтте. Җәяүлчеләргә биредә чыннан да куркыныч янымы? Әлеге проблема хакында инспекторлар беләме? Барысы турында киләсе сюжетта. Йорт төзүчеләр тукталышы артында һәр вакыт халык йөреп тора. Җир асты аша чыгу юлыннан автобус тукталышларыннан килүчеләр дә җирле юл аша уза, җәяүле юлы юк. Нәркис Габбасов чак кына машина тегәрмәче астында калмадым ди. Пешеходный переход дигән знак монда юк менә. Знак тора 100 метр пешеходный переходтан. Бөтен халык монда йөри. Балалар да, улуштар да, бөтен магазиннар, аптекалар монда. Шуңа күрә монда знак юк, машиналар бик пропускать итмәйдә, потому что водительләр бар, яшьтәр, неопытнлар бар. Более-менее опытнар ала пропускать такой чакнанда. Шуңа күрә кешеләр может машинасына керергә. Алла сакласын. Юл билгесе бар, аны берничә дистә еллар элек яктырткыч баганасына беркеткәннәр. Ул яңа стандартларга туры килми. Җәяүле юлын күрсәтер өчен юлның ике ягына да билге куелырга тиеш. Шәһәрдәшләрнең күбесе машина руль артында утыручыларның әдәпле булуын искәртә. Алар җәяүлеләргә юл бирергә тырыша. Бу елдан магазинга барганда мин машиналар туктыйлар, мин барам. Бу җирдә пешеходный знак кирәк, чөнки кешеләр бик нык ашыксалар, өйгә алар машинаны күрмичә калырга.
Юхиди идарәсендә бу проблема хакында беләләр, яктырткычлар һәм тротуар бар. Юлга ак полосалар сызырга һәм 2 билге урнаштырырга кирәк ди белгечләр. Инспекторлар бу хатны шәһәр хакимиятенә узган елда ук җибәргән. Таких участков немало у нас в городе. Шәһәрдә мондай участоклар аз түгел, аларга знаклар урнаштыру вакытын финансларга карап, шәһәр хакимияте билгели. Приоритеты. Йорт төзүчеләр тукталышы артында юл билгесе кайчан куелыр төгәл билгеле түгел. Димәк, бу урынга әлегә финанслар каралмаган. Юхиди инспекторлары җәяүлеләргә һәм машина йөртүчеләргә сак булырга киңәш итә. Гүзәл Шәһәпова, Гүзәл Хәбибуллина, Яңалыклар. Исерек хәлдә машинаны куып алып китә, тик еракка түгел. Бүген иртәнге сәгать 7-дә Эчке эшләр идарәсенең кизү бүлегенә Mazda автомобилен урлаулары турында хәбәр кабул ителә. Инспекторлар тиз арада эзләүгә чыга. Машинаны озак та үтми 49-нчы комплекс ишек алдында табып алалар. Руль артына исерек хәлдә 30 яшьлек ир-ат утырган булып чыга. Ул үзенең идәше белән ачуланыша һәм аның автомобилен алып китә. Өстәвенә ул машина йөртү таныклыгыннан мәхрүм ителгән. Хәзер шәһәрдәшкә карата административ беркетмә төзелде. Җинаять эше кузгату турында мәсьәлә хәл ителә. Һәр көнне кич без шунда килеп заниматься итәбез. Спорт мәйданчыклары кышында эшли, тагын яңалары көтеләме? Хәбәрчебез белеште. Минем үземә эффект тукымадан эшләнгән картиналар ошады. Яшел үзәнлеләр күргәзмәсендә Илсия Валиуллина да булып кайтты. Галескар Камал театры февральнең 12-сеннән 16-сына кадәр Йоршалла шәһәрендә гастрольләрдә. Энергетик мәдәният сараенда театрның иң популяр спектакльләре һәм премьералары. Билетларны Камал театры сайтында һәм кассаларда алырга ашыгыз. Телефон чаллыда 70 1093 12+. С 25 по 29 января в КДК КамАЗ пройдут лекции народного целителя Хусаина Табиба. В рамках мероприятия состоится выставка-продажа наборов трав, фитосборов и продуктов пчеловодства из Башкирии. Начало в 13 часов. Вход свободный. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Медицина мирового уровня Medical On Group в Набережных Челнах. Урология, восстановление потенции, лечение простатита и аденомы без операции. Звоните 55 20 20. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. Бызга рәхим итегез. Бүгеннән балыкчыларга үзләренең тормышлары өчен курыкмыйча яраткан эшләре белән шөгыльләнергә була. Салкын һава торышы судагы бызны рөхсәт ителгән калынлыкка җиткерде. Шулай да инспекторлар быелгы бызның кайбер үзенчәлекләре бар ди. Узган ел белән чагыштырганда аның калынлыгы 2 тапкырга югарак. Петр Моисеев гомере буе балык тота, пенсиягә чыккач вакыты күбәйгән, ләкин һава торышы җылы торганда бызга чыгарга ашыкмыйм, гомерем кадерлерәк ди. Балыкны яр буеннан ерак булмаган урында тота. Алай куркынычсызрак. Бу урынны алабуга балыклар да яратарак төшә ди. Плотина поднимает, опускает воду. Плотина суны төшерә дә күтәрә. Яр буенда без һәр вакыт калынрак. Уртада 40 см булса, монда ул 60-70 см. Если на середине вот сантиметров. Бүген Камада без калынлыгы уртача 23 см, кеше өчен куркыныч тудырмый. Ләкин машиналарга әле кеше без өстенә чыгарга ярамый. Температура үзгәреше үзен һәр вакыт сиздереп тора. Бик көчле салкыннар әле булмады. Без кар юрганы белән капланган, транспортны күтәрерлек хәлдә түгел. Аның өчен кимендә 70 см булырга тиеш. Где у нас стоки городские. Куаклар, камышлар, шишмәләр, шәһәр канализациясе сулар җыелып торган урыннарда без юка, төшеп китәргә мөмкин. Мондый урыннарда һәр вакыт игътибарлы булырга кирәк. Исегезгә төшерәбез, без калынлыгы 7 см-дан кимрәк булганда, елгага чыгу тыела. Тәртипне бозган очракта 1000-нән 1500-га кадәр штраф каралган. Илсия Валиуллина, Елена Камалова, Яңлыклар. 19 январда православие динен тотучылар крещение бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Керәшеннәр аны Кашману дип атый. Чаллыда гадәттәгечә су куену өчен урыны Зәп бистәсендәге Серафим Саровский храмы артында Мәләкәс елгасында булачак. Күпел янына агачтан җәймә куелачак, баскычлар ясалачак, җылыныр, чәй эчәр өчен палаткалар корыла. Моннан тыш Боровецкий чиркәүе янындагы чишмәдә, Новотроицк һәм Белоус авылы сулыкларында да Кашману өчен бәкеләр киленәчәк. Алар янында коткаручылар кизү торачак. Сәгать иртәнге 10-нан кичкә кадәр табиблар, полиция һәм коткаручы инспекторлар да эшләячәк.
Быть внимательной, большое количество людей. Игътибарлы булырга кирәк. Бик күп булып бер урында җыелып тормаска. Боз нык, калынлыгы 23 см, ләкин узган елларга караганда кешеләр саны күбрәк булгач, бер урында кеше күплегеннән боз чатнап китәргә мөмкин. Большое количество людей, когда выходит, лед. 3 ел эчендә 25 спорт мәйданчыгы. Республика күләм программа нигезендә Чаллыда шул санда спорт белән шөгыльләнү урыннары булдырылды. Узган җәй бу максатларга 32 миллион акча тотылды. Әлеге мәйданчыклар шәһәрдәшләр арасында популярмы? Хәбәрчебез белеште. 25-нче мәктәп янындагы спорт мәйданчыгы җәй көне менә шундый хәлдә иде. 2 ай эчендә әлеге урын танымаслык булып үзгәрә. Биредә яңа универсаль тренажерлар уеннар өчен берничә мәйданчык барлыкка килә. Тренажерларда кышын шөгыльләнүчеләр сирәк. Якын тирәдә яшәүче малайлар инде генә һава торышы булуына карамастан, яңа футбол мәйданында туп тибә, зөкләндерелгән кортта хоккей уйный. Почти каждый день приходим. Көн саен диярлек йөрибез. Өй янында шундый яхшы кыр булу бик шәп. Ә менә Виктория спорт мәктәбенә йөрүчеләр урам тренажерларында кышында шөгыльләнә. Бирегә якын тирәдә яшәүче өлкән яшьтәгеләр дә йөри. Һәр көнне кич без шунда килеп заниматься итәбез. Безгә бик ошый. Бу площадкада олылар өчен дә, яшьләр өчен дә бик яхшы. Спорт мәктәбе янында тимер аякта велосипедта йөрү өчен мәйданнар, яңа футбол кыры да барлыкка килде. Бу безнең футбол кыры бик кирәк иде безнең мәктәпкә. Безнең балалар бик шат булды. Һәм безнең мондай футбол кыры юк иде. 3 ел эчендә төзелгән барлык 25 мәйдан да төзек. Тәүлек дәвамында шөгыльләнергә була дип белгечләр. Быел тагын шундый 11 спорт белән шөгыльләнү урыннары булдырылачак. Часть работы выполнена по... Эшләрнең бер өлеше инде ноябрьдә үк 80%-ка башкарылды. Кыш чоры узгач эшләрне дәвам итәчәкбез. Әлеге мәйданчыкларның барысы да мәктәп янында урнашкан. Шәһәр хакимиятендә киләсе уку елына барлык мәйданчыклар да сафка басачак дип вәгъдә иттеләр. Фәридә Сабирҗанова, Константин Величко, Дмитрий Рачеев, Яңалыклар. Шәһәр картиналар галереясында үзенчәлекле сәнгать дуэты. Яшел Үзән шәһәрендә эшләп иҗат итүче 2 рәссамның эшләре куелды. Тукыма һәм нәкыш белән эшләнгән картиналар Татарстан, Россия, Европа күргәзмәләрендә зур танылу алды. Монда төрле фактуралар, төрле текстуралар катнаштырып та бергә эшләнгән эшләр дә бик күп. Күргәзмә туби дип атала, ул философик мәгънәгә ия дип аңлата белгечләр. Инглиз теленнән алынган әлеге сүз булу, барлыкны һәм икәү дигән төшенчәне белдерә. Бер залда 2 рәссам иҗаты берләштерелгән. Алар Яшел Үзәндә эшләп иҗат итүче рәссам Диля Барышева һәм Евгений Берещевский картиналары. Экспозициядә төрле техникада иҗат ителгән 100дән артык эш куелган. Менә бу 2 рәссам тышкы яктан алар бер-берсенә охшамаганнар, берсе хатын-кыз, берсе ир-ат, берсе батик. Токмада буяп эшли, икенчесе төрле материалларда, агачта, ДСП, фанера кебек материалларда эшли майлы буяулар белән. Әмма ләкин төсләре белән, менә тормышны бирүләре белән тыштан караганда бик бер-берсенә охшаганнар. Диля Барышева тукымаларга рәсем төшерү устасы, әлеге юнәлештә 20 елдан артык шөгыльләнә. Ә Евгений Берещевский рәсемнәрен төрле жанрларда иҗат итә. Майлы буяулардан тыш, графика басма стильдә иҗат итә. 2 рәссамны да берләштерүче сыйфат, алар табигатькә гашыйк, әйләнә-тирә матурлыгын сурәтләргә яраталар. Балачакны хәтерләткән Берещевскийның менә бу картинасы күргәзмә символы тууга сәбәпче булган. Бу күргәзмәнең төп символы менә шундый көймә. Һәр килгән кеше күргәзмәгә шундый көймәне үзенә бүләк итеп ала һәм монда инде төрле рәссамнардан калган теләкләр безгә инде яхшы тормышка этәргеч буларак шундый бер символ булып тора. Без бүген төркемебез белән педагогия университетыннан галерея карарга килдек. Рәсемнәр шундый матур, сокландыргыч һәм безнең үзебездә дә рәсем ясау теләге уяна. Диля Барышеваның тукмалы эшләре Татарстан, Россия һәм Венгрия, Польша, Япония, Германия музейларын бизәсә, Берещевскийның картиналары Европада заманча рәсем сәнгате каталогына да кертелгән. Чаллыда күргәзмә 7 февральгә кадәр эшләячәк. Илсия Валиуллина, Ленар Султанов, Яңалыклар.
Нихаят жеңу. Дакарның 11-ші этабында Эдуард Николаев экипажы бірінші келді. Нәтижеде ол ғымыми зачетта 10-ші орыннан 2 басқыш юғары көтерілді. Қазір ол 8-ші орында. Ойрат Мәрдеев экипажы 2-ші орынын сақлай, әліге Дмитрий Стотников 10-ші, Андрей Каргинов есе 15-ші болып бара. Бүгін Дакарның 12-ші этабы. Яңалықлар шығарылышы тәмамланғаш, федераль каналлардан узышларны қарарға ұнытмағыз. Ол Мәскәу вақыты білән 19 сағат 44 минутта старт алашақ. Олда тағым спортчыларны һәм жанатарларны 2 этап көтә. Иртәгә Чаллыда катнаш көрәш буенча 2-нче шәһәр чемпионаты узачак. Биредә төрле көрәш вәкилләренең иң көчлеләре катнаша. Алар арасында кикбоксинг, муай-тай, бокс, карате, тэквондо белән шөгыльләнүчеләр бар. Алар ММА буенча 2 тапкыр республика чемпионы исемен яулаган. Ришат Харисов муай-тай буенча Азия чемпионы Усман Юлдашев. Педагогия университетының спорт залы бинасында шәһәрнең 12 клубыннан 40 спортчы көч сынашачак. Чара 11-нче яртыда башлана. Бүгінгі мнашылар, мен сіздің білән сау болашам. Алдағы елларығызны яқынларығыз білән уздырығыз. Сәлемет болығыз.